Кояштағы тап. Ерақта, бик ерақта, Қоф тауының ар яғында, Кояш һәр көн йокларга кайта торган җирдә яшәгән ди бер малай. Малайның бар тик әнисе генә булган ди. Малайның әнисе Кояш белән бергә торган, Кояш белән бергә яткан. Ул көннәр буе нидер чәчкән, нидер урган, нидер төзәткән, нидер яңарткан. Ә улы аңардан юри дә: «Әнием, син көннәр буе бил турайтмыйча ниләр эшлисең соң?» дип сорамаган. Гел уйнаган да уйнаган. Менә көннәрдән бер көнне малайның әнисе авырып түшәккә егылган. Шунда ул урамда болытларга ук атып йөрүче улын өенә чакырып керткән дә былай дигән: «Улым, үзең күрәсең, хәлем кинәт начарланып китте. Хәтта суга барырга да өлгерми калдым. Ә минем бик эчәсем килә. Иреннәрем кара киеп чыкты. Берәр чиләк су гына алып кайтчы, балам». Малай үзен кызыклы уеннан бүлдергән әнисенә канәгатьсезлек белән карап: «Суны иртән туру белән апкайтып куйсан булмый идемени?» дигән. «Иртүк алып кайтсам, көне буена җылынып бетәр дигән идем. Син бит кичләрен уеннан арып кайткач, салкын су эчәргә яратасың», дигән малайның әнисе. Малай бик авырлык белән генә суга барырга ризалык белдергән. «Улым», дигән әнисе аңарга, «суны теге көймә тавы артындагы чишмәдән ал. Аның суы тәмле дә, салкын да, шифалы да». Малай чиләген күтәреп урамга чыккан, кулын кашына куеп көймә тавына таба караган. Көймә тавы бик еракта, зәңгәр офыклар артында булып күренгән аңа. Җитмәсә, кояшы да өтеп алыр да итеп кыздыра. Мондый кызуда шул тиклем еракка барып йөргәнче, суны менә шушы якындагы чишмәдән алсам да ярар әле дип уйлаган малай, һәм чиләген бер читкә куеп, өр-яңадан уйнарга тотынган. Үзенең дә бик каты эчәсе килгәч кенә суга барырга кирәклеге исенә төшкән. Менә ул бер мәлне тирләп пешеп судан кайтып кергән. Әнисе аның чәчләреннән сыйпап: «Рәхмәт, улым, бик зур рәхмәт», дигән. Һәм йотлыгып суны эчә башлаган. Эчкән сайын күкрәгендә көч арта баруын сизгән, бераздан инде бөтенләй сәламәтләнеп җиткән. Малай сөенә урамга чыгып йөгергән. Белмәде, әнием суны кайсы чишмәнеке икәнлеген белмәде дип уйлаган ул. Шулай дип уйлавы булган, күктә яп-якты булып янучы кояш кинәт карала башлаган. Дөнья кытышкыч ямьсезләнеп киткән. Кышкыртлар куркышып ояларыннан качканнар, шымлы итеп елап этләр өрергә тотынган. Малай ни уйларга да белмичә курка өенә чапкан. «Әни», дигән ул сулышын көчкә алып, «нишләптер кояшның йөзе каралды. Әнә тышка карале». Әнисе кояшка караган да былай дигән: «Кемдер бу дөньяда ялган эш кылган булырга тиеш, улым. Кояшның шул кеше өчен оялудан йөзе каралып чыккан. Чөнки җирдә кояш күрмәгән бер генә эш тә юк». «Әни», дигән малай башын түбән иеп, «мин суны көймә тавы артындагы чишмәдән алмаган идем. Гафу ит мине». Малай мөлдерәмә яшьле күзләре белән әнисенә караган. Әнисе улын күкрәгенә кыскан. Шул вакыт кояштагы караңгылык кими башлаган, дөнья әкренләп яктырган, кошлар кереп пыскан ояларыннан чыгып агач ботакларына кунганнар, этләр елый өрүләреннән туктаган. Бар нәрсә элекке хәленә кайткан. Бары тик кояштагы тап кына бөтенләй бетеп җитмәгән. Әйе, дөньяда бер генә яманлык та, бер генә ялган да эссез калмый шул. Яманлыкны хәтта кояш та яндырып бетерә алмый икән.